Хәерле көн, исәмез хөрмәтле коллегалар һәм килгән кунаклар. Без Зарина Хасаншаның тәүге концертына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Димәк, Зарина Фәрит кызы Хасаншина татар эстрада җырчысы, татар моңы халыкара фестивале лауреаты, Рәшит Вахапов исемендәге фестиваль лауреаты, яңа татар җыры лауреаты, Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты һәм тагын булачак бик күп конкурслар лауреаты дип дәвам иттерәсе генә калам. Рафиль Ризван улы Галимуллин, режиссер, сценарист, Тантана театраль премиясе лауреаты һәм Илназар популяр автор башкаручы, хитлар авторы, Казан егетләре төркемен оештыручы һәм Дөбер Шатыр төркеменең элеккеге солисты. Безнең спикерларга сүз биргәнче иң беренче кыска гына видео карап алыйк. Шундый кыска гына промо булды. Бик кыска гына я. Ничә секунд икән әйтеп тормыйбыз. Зарина, иң беренче булып сүз сиңа гомумән концерт хакында. Бу синең тәүге беренче концертың, үзеңнең кыскача гына сәхнәдәге тормышың хакында сөйләп куссаң иде һәм концерт кайчан, кайсы залда, ничәдә булачак, кемнәр булачак, кемнәр катнашачак анда. Микрофон. Хәерле көннәр. Үземнең иҗатым турында әз генә сөйләп үтсәм, мин балачактан бирле җырлыйм. Балык Бистәсе районының Тәберде Чаллы авылыннан төрле конкурсларда катнашып үстем дип әйтә алам. Һәм 9нчы сыйныфтан соң музыкаль колледжга кердем, Казан музыка көллиятенә. Аннан соң инде консерваториядә дәвам иттем укуымны. Һәм шул арада параллель рәвештә гастрольләрдә күп йөрелде. Казан егетләре төркеме белән дә, төрле артистлар төркеме белән дә ничектер берникадәр тәҗрибәдә җыелды дип әйтә алам. Һәм менә бу концерт кую теләге ул инде һәрбер артистта буладыр. Әлбәттә, минем дә күңелемдә ул бик озак йөрде. Мин озак тәвәккәл торган кеше һәм менә быел ниһаять шушы концертны куеп карарга уйладым. Уйлый башлагачтан әлбәттә үзең генә түгел, үзеңә генә авыр, шуңа күрә бер команда кирәктер. Командада әлбәттә профессионал кешеләр булырга тиештер дигән максат белән режиссер Рафилгә мөрәҗәгать иттем. Аннан соң инде менә коллегаларым да ярдәмгә килде дип әйтә алам. Һәм әле тагын берничә профессионал шул ук музыкантлар, биючеләр һәм калган концертны тулыландыручы һәм шушы концертка үзенең ярдәмен кертүче кешеләр дә булачак. Әлбәттә, концерт булачак Татар дәүләт филармониясында 8 апрель сәгать 7-дә. Без инде бу концерт ураза вакытына туры килә, шуңа күрә ураза тотучыларга да уңайлы булсын өчен без сәгатен 18:30-дан гадәттә куялар бит, шуңа 19:00-га куйдык. Шул концертның темасын дип әйтик инде, ансын күбрәк Рафил сөйләр дип Рафил уйлыйм. сөйләп китер, аңа кадәр барлыгы концертта нинди җырлар яңгыраячак, чөнки беләмчә син татарча гына түгел, син әле башка төрки халыклар телләрендә дә җырлыйсың. Менә шушы җырлар концерт программасына керәчәкме һәм нинди телләрдә ул? Юк, әлбәттә, минем репертуарымда төрле төрки телләрдәге җырларым бар. Ул казах җырлары, төрек җырлары, Азәрбайҗан һәм үзбәк җырлары. Алар инде барысы да төрле халыкара фестивальләрдә катнашкан вакытта өйрәнелгән җырлар, ләкин бу концерт тулаем татар җырларыннан гына торачак. Әлбәттә, минем репертуардагы җырлар без шулай ук берникадәр халык җырларында, ретро җырларында кертәбез, чөнки аларсыз да мин үземне дип әйтим, күз алдыма китерә алмыйм. Шуңа күрә алар бик күп булмаячак, дөресен генә әйткәндә, ләкин булачак. Һәм тагын бер генә сорау бирәм, гадәттә артистларга зал тутыру җиңел түгел. Гомумән бүгенге көндә билетлар ничек сатыла? Менә иң курыккан мизгел ул әлбәттә шушы билетлар сатылырмы дигән уй. Шуңа күрә дә бәлки берникадәргә иде, берникадәр вакытка сузылгандыр ул менә бу концерт кую теләге. Ләкин Аллага шөкер, мин уйлаганнан да яхшырак булып чыкты. Без
Була бит миңа теге күп кенә коллегалардан да аңынчы киңәшләр сорадым. Ничек сатылды, ничек сатырга билетны, сатылмаса ни эшләргә. Алар инде әлбәттә оешмаларга барырга Зарина. Кемнәндер сорарга, алыгыз ни теге дип сорарга дөресен генә әйткәндә кирәк дип әйттеләр, ләкин Аллага шөкер теге алай ялынып йөрисе булмады. Әлбәттә мин аны урысча әйткәндә не исключаю, киләчәктә концертлар куйган моментта барыбер теге кермичә, нитмичә булмас инде ул ансыз. Алар ярдәмсез. Ләкин менә бу концертта Аллага шөкер барлык билетлар сатылып бетте дисәм дә, әле бер 100 билет калгандыр. Булганы инде беткән. Бик шәп. Алайса сүз Рафилга, сценарий менә без инде кыскача гына роликта күрдек. Зарина анда бик күп образларда аңлавымча, гомумән сценарий нәрсәгә нигезләнеп эшләнде, аның нигезендә нәрсә ята һәм гадәттә бит инде шундый концертлар куйганда нинди булса фишкалар, кызык моментлар кулланалар. Сезнең концертта нәрсәләр булачак? Нәрсәгә атап килергә менә шушы сатып алмаган тагын 100 кешегә? Аха. Исәмсез барыгызга да. Менә мин теге әзер кенә Зарина сөйләгән хронология буенча барасым килә. Бу концертны эшләгәндә дә чыннан да хәзерге вакытта без монда берничә генә специалист, но бу концерт тирәли основной ключевой роль уйный торган кешеләр бик күп. Хореограф, художник по свету, шулай ук художник-постановщик, экранда эшләүчеләр, бөтен команда белән хәзерге вакытта менә шушы концертка әзерләнү процессы бара. Но изначально башланганда менә бу күреп киткән видео-визитка дип атыйбыз инде без аны, чакыру видеосы. Монда инде бу теге берничә вариантлы без моны күрсәттек. Böyle интернет шелтәренә куя торган вариантны, бу инде безнең телевизионный форматта да эшләнелгән. Һәм монда бик күп төрле образлар. Бу инде безнең концертның төп линиясе дип әйтик. Чөнки без шушы концертта Заринаның күп төрле ягын ачачакбыз, күп төрле шәхес икәнен. Без бит инде артист турында артист үзе дә безнең татар артистлары әзрәк кенә күпме булса да оялчан, үзләренең күп кырлы икәннәрен әйтеп тә бетермәскә мөмкин. Без менә ул концертта аның төрле якларын ачачакбыз. Һәм безнең хәзерге вакытта сценарийның төп идеясы ул ике Зарина турында сүз барачак. Авыл Заринасы һәм шәһәр Заринасы. Ни өчен без инде авылда ул бер төрле, чөнки безне әти-әниләр, туганнар, якыннар тулысынча яттан белә, без алар янында башка төрле образ уйнап йөри алмыйбыз. Син нишлисең, нигә кыланасың син диергә мөмкиннәр. Монда инде без иҗат юлында ничек тә булса яңа образлар уйлап табырга тырышабыз, ниндидер үзенчәлекле. Ул инде теге сценарийдагы сыман безнең ике йөзлелекне аңлатмый, бу ничектер иҗатка яраклаша белү дигәнне аңлата. Чөнки без әгәр дә ниндидер образлар белән яшәмибез икән, артистны яшәтмибез икән, аның тамашачына күзәтеп бару кызык булмаска мөмкин. Чөнки ниндидер бер үсештә булырга тиеш безнең артист. Заринага килгәндә ул инде бик кыю кыз, если честно, беренче концерт өчен моны хәтле күп профессионаллар туплап та бетермиләр, күп кешеләр. Мин үзем язам, мин үзем куям. Миңа 3 биюче җитә дип зур-зур 500 кешелек, 1000 кешелек концертлы залларга барып концерт куялар. Бу инде яңа еллар тирәсеннән үк әзерләнә башлаган концерт дип алыйк. Аның ул инде уенда инде күптәннән. Шуңа күрә бик кыска вакыт эчендә эшләнелде дип әйтә алмыйм. Уйланып эшләнелде. Шуңа күрә хәзерге вакытта безнең ул нинди стадияда дип әйтик инде. Без бик канәгать. Безнең хәзерге вакытта шушы репетициялар башланып китәчәк, бию һәм инде постановка, экран ярдәмендә без шушы концертны җыячакбыз. Безнең сәхнәгә килгәндә ул 3 өлешкә бүленгән. Без инде калган артистлар сыман артта бөтенләй гел экраннар белән генә тутырасыбыз килми, ничек тә булса әзрәк кенә классикага әйләнеп кайтасыбыз килә, но без экраннарны тоже юк булмый дип әйтмибез. Чөнки безнең булачак 3 зона. Ике якта безнең шушы телефон форматындагы шикелле озын экраннар булачак. Без видеоны карамаячакбыз, горизонтальный форматта караячакбыз, вертикальный форматта, чөнки без һәр көнне телефонга карап торып, безнең күз ияләнгән вертикальный карага, шуңа күрә
безнең кешеләргә бу комфортно булыр дип уйлыйбыз. Рафил гафу итегез, бу Заринәнең социаль челтәрләрне алып бару форматына бәйлеме дигән сорау бирәсе килә, вертикаль формат. Бу шуның белән дә бәйле, без инде аны үзебездә еш күзәтеп барабыз, бөтен булган маҗараларын, аралашуларын. Шуңа күрә инде подписчиклар все равно бер 60% залны тутырганнардыр дип уйлыйм мин, потому что все равно күзәтүләр бик күп. Шуңа күрә аларга да бу комфортно булсын дип уйладык. Шуңа күрә барышында һәм калган ике өлеше, безнең якта ике экран булачак, чөнки инде сәхнәдә һәрбер җирдә утыручы кешегә уңайлы булсын өчен без аны ике якка куйдык, алгы рәтләргә, авансыныга якын булачак. Артта безнең инде булачак филармония концертлар залының үзенең софитларын без баскыч сыман төшереп, шунда бер почмакта җырлау фонын, шулай ук безнең артта да тагын дополнительный ике экран булачак. Бу ни өчен шушы концерт форматында безнең эшләнелде ике зур видео. Без авыл мөхитендәге авыл Заринәсен күрсәтәчәк. Аның турында без информация туплаячакбыз бу 3 минутта 30 секундлык видеода. Икенчесе инде аның иҗат юлы белән бәйләнелгән шушы Казан эчендә төшерелгән бер кызыклы гына сюжет белән эшләнелгән видео. Бу инде жанр комедия, драма, фантастика дип тә өстәсәк була. Әгәр дә безнең беренче ролик ул документалистика һәм инде әзрәк кенә постановочный, шундый более ролик приключений булса, монысы әзрәк кенә вот комедия, наверное, фантастикага әверелеп калачак. Шуңа күрә минем үземә дә бу формат бик кызык, чөнки менә булай торып экраннарның урнашуы, что артта гел теге геометрический фигуралар булмавы җырлаганда әзрәк кенә кулны шишә, ул экраннарны үзеңчә можно кулланырга, тем более безнең Заринәне камера бик каты ярата. Ул матур килеп чыга бик каты. Төрле образларда күргәнсездер, визитта да даже аны танып та алмый кайбер җирдә. Шул. Бик зур рәхмәт. Илназар, сүз сиңа. Мен соңгы арада сезнең Зарина белән дуэтларыгыз шактый хайран булды һәм син бер интервьюңда хәтта музыка язуның ничә сумга төшкәнен дә әйтәсең. Син беренчедән Заринәгә күп җырлар язасыңмы һәм яңадан дуэтлар булачакмы? Хәерле көн. Зарина белән эшләү минем өчен инде ул зур рәхәтлек дип әйтим инде, белмим. Бик күп кызлар, күп бит инде дуэт белән эшләүчеләрдә. Шуңа күрә инде мин беренче күрүдән аны ничектер карадым да әйтәм, карале әйтәм, затлы әйтәм. Халык бер таңлар әйтте. Тавышы матур, ана Журналистлар алдында артык сөйләмә. Аны сөйләмәдә, ярар. В общем, тәкъдим иттем дә әйтәм, Зарина, дуэт ясарга кирәк. Эшлибезме? Давай эшләп карыйк диде, шуннан соң инде без белән тотындык, дуэтлар ясадык. Менә 3 дуэтыбыз бар, Аллага шөкер. Алар инде интернет челтәрләребез дә бар, радиога кертәбез әкрен генә. Вот. Шул тагын нинди сорауларың бар яна? Заринәгә җырлар язасыңмы син? Заринәгә җырлар Ничә язмыйм. сумга? Мин да бәясен бар инде, шуңа күрә мин күп артистларга бәягә куеп сатам. Булай инде конфиденциальный, шуңа күрә һәрбер артистны аерым эшлибез. Заринәгә язганым юк бер җырда. Только дуэт өчен генә язам. Менә шул. Дуэт отношения дуэт. Һәм язмаячакмын да. Юк, бәлки язармын да, әле пока безнең төп эш шушы дуэтлар белән эшләп алу. Дуслыкны акчага күчерәсе килми, тахыда. Манту да бар да. Дөрес әйттек. Аңлашылды. Димәк, бу 3 дуэтта концертта яңгыраячакмы? Юк. Зарина Ансы уже, пожалуйста, миңа сорау. Булачак, дуэтлар яңгыраячак. Безнең ике дуэт көтелә. Кайсылары булачак концертта? Аларның 1-8-9 дуэт дип беләм. Шуның бер икесен генә җырлаячакбыз, Алла бирсә, һәм шулай ук безнең Назарның үзенең сольный җыры булачак, Алла бирсә. Яңа җырым булачак. Әле Зарина белми. Заринәгә лә без менә әле генә әйтәбез әле без аны. Безнең Назар белән тоже WhatsApp'та чат бар, без Зарин дип атала. Без анда Заринага сюрприз әзерлибез. Һәм тагы бер сорауны бирмичә булдыра алмыйм. Илназар, синең сольный концертың булачакмы һәм булган очракта кайчан өчен син безгә бик сирәк киләсең? Куркыныч сорау. Куркыныч та түгел инде ул. Әлбәттә булачак, чөнки шуның өстендә без эшлибез, шулай бит инде. Мин инде монда 15 ел туктап торганнан соң килеп кайтуым минем өчен инде җырларым да күрсәтә нәрсә кирәк икән. Шуңа күрә булачак, әле сроклар куелмаган, шуңа күрә
популяризируем ил назарына башта. Шундан соң чыгабыз Алла берсе. Демәк, дуэтлар санын башта арттырырга кирәк. Әлбәттә. Аңлашылды. Дуэтлар ортырга кирәк. Һәм коллегаларга сүз биргәнче, без әле менә Зарина белән аерым аралашкан арада 5 җырчы егеткә бер җыр тәкъдим иткән. Һәм берсе дә ризалашмаган. Менә шул турыда сөйләп китсәм. Нинди дуэт ул булачакмы, ул булмаячакмы, нинди җыр ул, кем язган аны, ни өчен шулай килеп чыкты? Менә үзем дә аңламадым ничек шулай килеп чыкканын. Концерт куйгач бит инде анда теге төрле артистларны карыйсың, алар ниндидер кунаклар чакыралар, махсус кунаклар чакыралар. Әлбәттә, кеше безнең Илназар белән дуэтларны белә, Илназар булачагын да белә, ләкин әле Илназардан кала да берәр кешене шаккатырырлык ук булмаса да ничектер Нежданный дуэт. нежданный дуэт ясап карарга дигән өмет бар иде. Ләкин ул өметләр акланмады, чөнки әлбәттә бер конкрет җырчы егеттән башланып китте. Ул минем аерым бер җырым бар иде. Яңа язылган, ул һаман да эшләнмәгән. Шушы сәбәпләр аркасында мин аны бер җырчыга тәкъдим иттем. Ул башта ризалашты, аннан соң менә нәрсәдер килеп чыкты микән соң инде. Ул югалды дип әйтик. Аннан соң китте, тагын бер җырчыга, тагын бер коллегама әйттем, икенче коллегама әйттем, өченче коллегама, ләкин кемдә нинди сәбәпләр, кемдер булдыра алмый, кемдер җыр ошамый, кемдер бәлки сәбәп миндәдер, кем белсен. Шуңа күрә бу дуэт килеп чыкмады. Аннан соң инде уйладым да ярар, әйтәм, хәерлесе, димәк, әлегә дуэтлар Илназар белән генә булырга тиештер дигән фикергә килдек тә, бәлки әле тагын бер җыр килеп чыгар аның белән. Шуңа күрә Юк, син Илназарга тәкъдим иттеңме соң ул җырны? юк, ул ничек дип әйтим. Менә һәр җырчының үз стиле бар бит, шулай бит. Илназарның аның үз стиле. Ул җыр гел башка стильдә, шундый теге халыкчанрак дип әйтимме соң. Аның дуэт җырлыйсы кешесе дә, җырчысы да шундый ук халыкчан җырчы, аерылган иде. Тем более урысча әйтмешли. Ләкин барып чыкмады. Исемен әйтмисең инде. Аерылган җырчының. Ул теге мин өстәп әйтсәм буламы? Ул теге аңа ул теге отказ дип тә әйтеп булмый күп артистларның, потому что һәрбер артистның хәзер үз продюсеры бар, үзләренең планнары бар. Аларның планнарында әгәр дә бер айдан соң, 2 ай арасында ниндидер хатын-кыз дуэт белән планлаштырган икән, алар ул планны боза алмый. Шуңа күрә бер-ике тәкъдимнән баш тартучылар шундый сәбәп белән бәйләнелгән иде. Һәм калганнарның бәлкем баш тартуы, минемчә, аның тавышы янында югалып калудан, куркудан да булырга мөмкин, потому что тавышынан да Заринаның ул бик көр. Шуңа күрә бәлкем бу да сәбәптәдер дип уйлап куярга була. Бәлки шулдадыр, бәлки сәбәп башкададыр инде. Теге һәр кешенең үз статусы дип әйтик бит. Бәлки мин статус буенча әлегә туры килеп бетмимдер ул артистларга. Шуңа күрә дә шунсын да уйлыйсың, күбесен уйлыйсың инде, һәм гаепне барыбер үзеңнән эзли башлыйсың. Ләкин мин аның белән тынычланым, чөнки теге барыбер беренче тапкыр концерт куйгач, син уйлыйсың инде, монсын да чакырасың килә, тегесен дә чакырасың килә. Кешегә аннан соң икенче яктан уйлап куясың. Нәрсәгә солянка? Бу бит синең концертың. Син үзеңне күрсәтергә тиешсең. Бөтен менә шушы 10 елдан артык мин сәхнәдә, 10 елдан шушы арада күпме җыелган репертуарыңны, җырларыңны, иҗатыңны күрсәтергә тиешсеңдер дип уйлыйм беренче концертыңда. Шуңа күрә мин хәзер хәтта теге Аллага шөкер, димәк, менә шулай булырга тиеш булган. Димәк, мин күбрәк җырлаячакмын. Әле безнең бик курыккан идем, минем концертым кыска гына булыр дип, ләкин әле бер көнне генә сөйләшеп утырдык. Безнең Алла бирсә ничә 2 сәгатьтән артып китә инде точно. 2 сәгатьтә 55 минутка чыкты антракт белән бергә. 3 сәгатьлек концерт. 3 сәгатьлек получается, беренче блок бара 70 минут, икенчесе 80 минут. Бу инде әле пока безнең репетициялар әле аякта басып эшләнеп караган формат түгел. Әле ул аннан соң дөресен әйткәндә плюс-минус 10 минутка үзгәрергә мөмкин, кыскарырга мөмкин или зураярга. Без инде әле пока әзрәк кенә где-то бер 10 минутка может кыскарту ягын карыйбыз. Ничегрәк булыр Алла бирсә. Зарина, син бит әле вокал дәресләре дә бирәсең, һәм белүемчә, синең дәресләреңә йөрүчеләр арасында артистлар да бар. Бар, ансы да куандыра дип әйтимме соң. Бик күп дисәм артистлар килә.
Рафис Калимуллин, аларны әйтергә ярый микән инде? Рафис Калимуллин да, Илдус Садыйков Кайда килә? вокал дәресләренә. Ну все, аса әйтергә инде. Илнар Сәйфиев, мәсәлән, ул миннән соң концерт куячак. Хәзер инде ул миңа йөрми, конечно. Мин дә язылыйм әле сиңа алайса. Шундый артистлар дигән. Әйе, килә аласыз. Бүтән коллегаларым да килә, мәсәлән, шул ук алып баручылар, алар да бит инде берникадәр җырлыйлар дип әйтик. Рафил. Мин Үлем дә кораль. бунан соң чытып уянып киттем әле. Отчаяние. Әйе. Күп кенә артистлар аннан соң тагын бер момент, мәсәлән, мин әлбәттә яратмыйм үзешчән җырчыларның менә бу олы сәхнәдә җырлаганнарын, җырлый башлауларын дип әйтим соң, һәр профессионал, бөтен җирдә дә син профессионал булырга тиешсеңдер дип уйлыйм. Үз сфераңда. Мәсәлән, менә мин врачлык, табибка укымаганмын, һәм шуңа күрә мин ничектер косметолог нигә ашкынмыйм да. Мин үз өлкәмдә үземнең укуымны бетереп, теге берникадәр профессионал дип әйтә алам инде мин барыбер 9 ел укыгач. Шуңа күрә бу сферада барыбер профессионал булуларын теләр идем. Әгәр дә белемнәре булмаса да, урысча әйтик инде, хотя бы Худайдан бирелгән, табигатьтән бирелгән сәләтләре булсын иде. Ләкин хәзер заманасы шундый микән соң, татар эстрадасы шулай җиңел өлкә микән. Аңа барсы да ашкына, һәм менә шушы ашкынучыларның берничәсе хәтта миңа йөри. Һәм мин бер яктан уйлап куям, алар бит инде барыбер эстрадага чыгарга маташа, икенче яктан, нишләп булышмаска, бәлки миңа йөри торгач, бәлки беренче, миңа хәтта үземә дә кызык. Бәлки мин булардан берникадәр әйбәт җырчы да ясый алырмын дигән. Шундый икле момент булды бу. Теге ник йөриләр дигән әйбер дә бар, ләкин бәлки яңадан Ләкин килеп тә үземә дә чыгар. кызык. Үмитсез түгелме алар я булмаса теге. Бердә өметсез, бер яктан карасаң, нәрсәдәләр дә булса бар аларның. Кемнеңдер бит тавыш бар, слух юк. Слух татарчасын хәтта аңлата алмыйм. Әйе, кемнеңдер слух бар, ишетә, тавышы юк. Тавышы Менә слух булмыйча тавышы, слухы булып тавыш булмаганнарга нишләр? Фонограммага җырларга. Гомумән бар нәрсәне дә үстерергә мөмкин. Шулык мелизмнарны, татар мелизмнарын. Әлбәттә ул Худайдан бирелгән, ләкин аны үстерергә мөмкин. Шулык тавышны, шулык слухны. Шуңа күрә, ләкин моның өчен менә без бит инде кемдер фитнес залга йөри еллар буе. Шулай ук теге безнең мышцалар бер көндә генә алар үсми. Вокалда да нәкъ шулай ук. Миңа айга бер тапкыр, атнага бер тапкыр килүче җырчылар бар, һәм алар, ничек минем килеп чыкмыйсың сезнең кебек мелизмнар диләр. Ничек килеп чыгарга мөмкин алар син айга бер йөргәндә. Ул теге даими рәвештә булырга тиеш. Ярый, алайса башка төрле итеп сорауны бирәм. Ничә яшьтән йөрергә кирәк? Менә ачымыр килмәгән минем слух бар, тавыш юк. 30 яшьтән артканнан соң җырлап җибәреп булмый инде. Нормаль бер Була Ләйсән. Була бары тик китәм. Бары тик йөрергә генә кирәк. Һәм әлбәттә яхшы укытучыга эләгергә кирәк. Мин Аллага шөкер, мин үземне яхшы укытучыларга эләктем дип әйтә алам. Әлбәттә мин үземне мактамыйм, мин мактыйм укытучыларымны. Алар шулык Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, ялгышмасам, Хайретдинова Клара Акрамовна, легендар безнең ничек дип әйтим, мәдәният хезмәткәре. Ул инде 30 елдан артык татар гос ансамблендә дирижер иде. Гараева Венера Хасановна, һәм консерваториядә мин укыдым Туманский Эдуард Моисеевичта. Булар барсы да үзләренең үз өлешләрен минем теге җырчы буларак үз эшемә керткән, үз өлешләрен керткәннәрдер дип уйлыйм. Мин аларга барсына да бик рәхмәтле. Теге урысча әйткәндә первоклассный укытучылар дип әйтә алам. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларыгыз булса аларга күчик әйе. Менә бер сорау бирәсем килеп китте сезне тыңлагач. Фирдүс Җамаев белән Исяр Бәдретдинованы югары югары профессионаллар дип саныйсызмы? Һәм аларның иҗатына сез нинди карашта? Мин аларның иҗатына килгәндә, мин ничек дип әйтим, кулай, положительный карыйм. Чөнки татар эстрадасы ул барыбер
профессионал җырчылар гына түгел, профессионал җырлау гына түгел инде хәзерге вакытта. Ул шоу. Шулай бит, шоу-бизнес. Шуңа күрә, әгәр дә шул яктан карасак, алар чынлап та беренче урында. Профессионал яктан, әлбәттә, минем ниндидер теге спорлар булыр иде. Мәсәлән, мин вокал укучысы буларак, менә хәзер коллега буларак түгел, ә вокал укучысы буларак мин Фирдүскә тавышыңны сакла зинһар дип әйтәрим, мәсәлән. Алай ук форсировка дип атала инде ул. Тавышка теге мәҗбүри давить итү. Теге акырып чыгару тавышны. Безне мәсәлән консерваториядә аннан алай итәргә ярамый дип өйрәттеләр. Ләкин телисеңме, теләмисеңме шул ук сабан туйларда мәсәлән мин дә шулай ук итәм. Акырга туры килә. Чөнки беренчедән әле аның аппаратурасыннан да бөтен әйбереннән тора бит синең тавышыңның ничек чыгуы. Шуңа күрә, мәсәлән, Илсиягә килгәндә мин хәтта укучыларыма да әйтәм, Илсиянең миңа бик ошый интонация белән уйнавы. Әйе, әлбәттә, диапазон ягыннан карасак, аның аңлавымча, мин аны теге распевать итеп караганым юк Илсияне, аның диапазоны теге шундый зур дип әйтә алмыйм. Ләкин белмим, ләкин интонация буенча, җырны тапшыру буенча ул кешенең күңеленә үтә белә. Һәм мин аны хәтта пример итеп әйтәм укучыларга, чөнки күп очракта безнең профессионал җырчылар, алар нотаның дөрестлектемме, монсын фальшивый җырламадыммы соң гына уйлыйлар да техник ягын гына. Ә менә бу эмоциональ ягын, ниндидер шушы интонация ягын оныталар. Һәм җыр килеп чыга, шундый урысча әйткәндә, однотонный. Җырлап чыкты ул аны, теге нәрсә турында җырлаганын, ничек җырлаганын да аңламыйча каласың. Шуңа күрә ул яктан мин мәсәлән Илсияне менә җырны тапшыра белү өчен бик ошатам. Тагын сорауларыгыз булса, Юлай. Юлай Низаев, Татар-информ. Менә шундый сорау бирәсе килә, бүгенгесе көнне сәхнәдә бит сәхнәдән кешене нәрсә беләндер шаккаттырырга кирәк бит инде ул җәлеп итәргә. Бүгенгесе көнне нәрсә белән шаккаттырып була һәм иң күп алкышлар, реакциялар нәрсә җыя ала дип сорау бирәм һәм инде шәхсирәк тә сораулар бар иде, чөнки сәхнә кешесенең бит инде ул першенең ул тормышы халкының күз алдында. Менә Инстаграмда да әнигез белән видеороликлар булды бит инде ул. Һәм алар постановкамы яки ул чынлап та менә шулай итеп теге берникадәр әзрәк шелтәдә белдереп бит инде ул. Ул чөнки әнигез бит инде Инстаграмда утырадыр ул үзе һәм моңа ничек карый, нинди карашы аның сез куюгызга. Бәлки әнигез турында мен беләсе килә иде. Ул театраль артистмы, бәлки укыганмы, бәлки кем белә, яки кайсы кешесе. Һәм инде соңгы сорау әлегә идеаль ир-егет сезнең караштан нинди була икән? Үләм икән. Рәхмәт. Беренче сорауга җавап бирәм. Кызганычка каршы хәзер кешене шаккаттырып була. Мин инде үз күзлегемнән чыгып әйтәм, менә теге күзәтүләрдән чыгып әйтә алам. Хәзер шаккаттырып була бары тик шәхси тормышыңдагы булган хәлләр белән миңа калса. Ниндидер һаман да шул озын диапазоның белән, ниндидер нотаны алу белән, Уитни Хьюстонның теге легендар җырын җырлап башкару белән шаккаттырып булмый хәзер халыкны. Ул халыкка кирәк түгел. Ә менә син шәхси тормышыңны күрсәтсәң, кияүгә чыгып манда аерылсаң әле бигрәк тә, менә алай шаккаттырып була. Кешегә кызык. Әгәр дә мәсәлән шул ук минем концертымда мин анда 40 җыр җырлый алам. Халык җырын җырлый алам. Ләкин шуның арасында берәрсе чыгып миңа тәкъдим ясаса, кияүгә чыгасыңмы миңа дип, менә ул шаккаттыру булачак. Ә ниндидер халык җырын, кеше белмәгән халык җырын җырлап, мин шаккаттыра алмаячакмын кызганычка каршы. Бик теләсәм дә. Шуңа күрә минем әлегә шәхси тормышымда җитди кешем юк. Шуңа күрә андый шаккаттырулар булмаячак кызганычка каршы. Бары тик җырлап һәм ниндидер теге сценарийга ниндидер кызык моментлар кертеп кенә шаккаттырып булмаса да кешенең күңелен күрергә тырышачакбыз. Әнигә килгәндә юк. Әни гомумән ниндидер артист кеше түгел. Әни минем укытучы, шуңа укыган.
Аңа кадәр сүз уңайыннан ул слесарда булып эшләгән, ничек дип әйтим, теге беренче белеме аның укытучы түгел. Былай, ул менә үзе шундый кеше. Бәлки аңа чынлап та театрда эшләргә теге кирәк булгандыр. Ул шундый кеше. Мин әз генә тыйнаграк дип әйтимме соң инде, әти ягына ошаган дип әйтимме, әни безнең башка кеше, ул эмоцияларын теге үзендә тота белми, ул аны моментында чәчә. Шуңа күрә дә бәлки кешегә дә кызыктыр. Аның теге мине әрләүе дә, ул миннән күп кеше сораганы бар, сез аны алдан уйлыйсызмы? Сез аны теге сценарий прям уйлап, аның нәрсә әйтәчәген уйлыйсызмы? Нинди уйлау? Бу теге полный импровизация. Мин хәтта үзем дә шаккатам, минем әнинең каян килеп чыгадыр андый сүзләре, теге кызыклы сүзләр. Ул инде әрләү, ул һәрбер гаиләдә бардыр инде, ул бигрәк тә минем әни яшендә булган әти-әниләрдә, алар барсы да бер тәрбия алган, теге каты тәрбия алган, шуңа күрә безне дә шулай үстергәннәр, урысча әйткәндә в ежовых рукавицах дигәндәй. Шуңа күрә бу барсы да теге моментында төшерелгән әйбер постановка түгел, юк. Ой, идеаль ир-егет. Бәлки мин Менә шундый сорау бирәсез дәйме, шуңа күрә кызлар кияүгә чыкмыйча кала. идеаль ир-егетне дә эзлим дип әйтә алмыйм инде мин. Гәрчә хәзер инде 29 яшь була, мин аннан уялмыйм, кстати, үз яшемнән икенче атнага тулачак. Бәлки ниндидер бер никадәр идеаль кеше эзлисеңдәдер ул. Шушы яшькә җиткәч инде һаман ел сайын, елдан ел синең сайлануларың, спросларың арта. Аны мин яшермим. Ул үзеннән теге теләсәң дә, теләмәсәң дә һәр нәрсәгә игътибар итә башлыйсың һәм хәтта уйлап куясың, нишләпләр соң мин 20 ничә яшемдә, 21 яшемдә, 22 яшемдә менә тәкъдим ясаганда чыгып калмадым икән дигән уйлар килә әлбәттә башка. Ләкин хәзер инде теге ничек бар шулай. Идеаль ир-егет ул минем өчен хәзерге вакытта, мин мәсәлән кайбер интервьюларымда әйткәнем дә бар хәтта, миңа җырчы егет кирәк түгел, миңа үз иҗатымнан иҗат кешесе кирәк түгел дигән фикер йөртә идем мин. Ләкин үзгәрә икән фикер хәзерге вакытта. Барыбер мине аңлаучы ул шушы иҗатны, татар иҗатын һәм гомумән җырчыларны аңлаучы кеше генә була аладыр дигән фикергә киләм мин. Шуңа күрә ниндидер теге җырчы эзлим дә дип әйтә алмыйм, ләкин теге мине аңлаучы һәм әлбәттә миңа терәк булучы кеше минем өчен идеаль булыр иде. Әлбәттә ярату булырга тиеш. Ул ярату ул әле җаваплы да булырга тиеш. Чөнки без иҗат кешесенә бер никадәр очынып йөрү, теге үзеңнең хыялларыңда йөрү хас, шуңа күрә ярату булырга тиеш әлбәттә. Алайса шундук тагы бер сорау гына бирәм. Зәринә, син заманында бик озак кына Казан егетләре төркеме белән җырлап йөрдең. Һаманда Ак чәчәкләр композиция аркасында бик күп аңлашылмаучылыклар да килеп чыкты. Ахырда нәрсә булып бетте? Дөресен генә әйткәндә, мин Казан егетләре белән 7 ел гастрольләргә йөрдем. Барысы да яхшы барды дип, менә хәзерге вакытта без алар белән дустанә мөнәсәбәтләрдә, ләкин шундый вакытлар килеп чыга башлады, алар да үзгәрде. Аларның да гастрольләре туктады. Ә мин ничектер кеше таный башлады дип әйтимме соң, мин күбрәк эшли башладым. Мин бәлки яшермим, бәлки мин алардан хәтта күбрәк банкетларга, менә шул мәҗлесләргә күбрәк йөри башлаганмындыр. Әллә шул ошап бетмәде. Һәм һәр мәҗлестә бит инде мин шушы ак чәчәкләрне җырлыйм. Чөнки кеше минем үземне белми, ләкин теге ак чәчәкләр җырын белә һәм теге һәр мәҗлестә килеп әйтәләр иде. Сез бит шул җырны җырлыйсыз икән, җырлагыз әле син карак чәчәкләрне дип. Һәм мин барыбер инде бу җырны җырлый идем. Ул Казан егетләренең продюсерына бик ошап бетмәгән күрәсең. Шуңа күрә безнең шундый низак чыкты дип әйтә алам. Шушы ак чәчәкләр җыры аркасында менә ничәп үзең генә җырлап йөрисең. Безне дә чакырырга кирәк. Теге аннан соң бит инде син безнең ипигә керәсең дигән сүз чыкты. Шуңа күрә минем инде ул вакытта теге
дөресен әйтәм, мин хәтерлим, хәтта үземнең синтезаторларымны алып, җылап чыгып киткәнемне аларның студиясыннан. Ләкин менә еллар үтте, без аннан соң утырып та түгел шалтыратышып сөйләштек һәм хәзерге вакытта инде бу җырны алар да җырлый, мин дә җырлыйм, авторы Вилябый да җырлый. Әлеге теге безгә ул җырны җырларга ярый дип беләм. Аңлашылды, рәхмәт. Әйе, сәхнә журналы. Хәерле көн, сәхнә журналы. Сораулар өелде, минем монда 3 сорау. Беренчесе, Зәринә, белүемчә, сез продюсерсыз иҗат итәсез, үзегезгә үзегез хуҗа дип беләм. Шуңа күрә менә мондый шартларда концерт оештыру сезгә авырга туры киләме? Нинди, бәлки берәнди читтән спонсорлар җәлеп иткәнсездер, я булмаса үз финанс мөмкинлекләрегез белән генә оештырасыз бу концертны. Командагызда шактый профессионаллар. Икенче сорау, дуэт мәсьәләсенә килгәндә, безнең бит инде халык сөйләшергә ярата, чәйнәргә ярата дип әйтик. Дуэтлар барлыкка килгәч, бигрәк тә ул дуэтлар бер үк кеше белән кабатлана торгач, төрле имеш-мимешләр дә яңгырагандыр. Менә сезнең 3 дуэтыгыз бар, андый проблемалар булдымы? Сезнең дуэт эшчәнлегендә һәм инде өченчесе, ул минем теләгем. Бер җырыгызның, бәлки концертта яңгыраячак бер җырыгызның берәр куплетін җырлап китсәгез иде. Дуэт белән. Беренче сорауны оныттым инде мин. Продюсерсыз эшләү. Спонсорлармы ничек? Әйе, минем продюсерым юк, шуңа күрә дә мин Рафилгә мөрәҗәгать иттем. Чөнки үземә генә теге җиңел түгел, дөресен әйткәндә, һәм мин һаман да тагын урысча әйтәм инде в активном поиске. Миңа ул продюсер булмаса да, миңа ниндидер теге хәзер бит инде модада дип әйтикме соң, концертный директор, администратор, шундый кеше булса да бик яхшы булыр иде. Һәм мин андый кешене эзлим. Һәм ул аның ниндидер бер үзенең әйбер таләпләре дә бар минем өчен. Ул миннән үҗәтрәк булырга тиеш, мәсәлән. Ул миннән шаярак булырга тиеш. Чөнки мин уйлаганчы, мин тәвәккәлләгәнче, минем ул яктан әни, әлбәттә, теге менә продюсер булыр иде ул минем. Ул элегелектән балачактан ук продюсер, берникадәр продюсер да булды инде. Дөресен әйткәндә, ләкин хәзер алай чыгып китә алмый шул. Шуңа күрә менә шундый кеше кирәк ул андый эштә. Чөнки без барыбер онытылабыз. Менә бүген дә мин әле ярый Ләйсәнгә әйтмәдем инде. Мин 22-се генә киләсем бүгенге пресс-конференцияга. Аллага шөкер, Ләйсән алдан язды. Шуңа күрә без онытыла торган безнең гадәтләр бар. Менә андый кеше кирәк. Инде андый кеше булмагачтан син профессионалларга мөрәҗәгать итәсең. Аларның да үз бәяләре бар, дөрес. Һәм мин менә хәзер дөресен әйтәм, минем спонсорларым юк. Шуңа күрә дә бәлки бу сузылгандыр. Бу концерт кую ул бит инде һаман да килеп төртелә финанс ягына. Синең шундый матур иттереп куясың килә шулык экраннар белән, шулык анда свет нәрсәләр белән, утлар белән, алар барсы да акча, барсы да финанс. Шуңа күрә барсында әлбәттә үземнең теге җыйган берникадәр әйберемдә бар, матди ягымда бар дигәндәй концерттан да бу сатылган билетлардан да нәрсәгә сатасыбыз, сатып бетерәсебез килә. Чөнки һаман да шул теге түләп бетерегә дигән теге барсына да түләп бетерә алсамые дигән әйбер инде, теләк башта. Шул дуэт имеш-мимешләр ансыз булмый инде ул. Әйтәм бит, кеше бит безнең чын булган яхшылыкка ышанасылары килми, алар теге ахырга кадәр ышанмыйлар. Ну менә ниндидер негатив якка кеше ышанырга гына тора. Һәм ул Казан егетләре белән йөргәндә дә мин имеш-мимешләрне ишеттем. Менә минем әнинең әйтә торган бер мәкале бар, но аны монда әйтергә ярамыйдыр. Ул бик юк, ул бик авылча. Йомшаграк итеп әйт. Йомшаграк та әйтеп әйтә алмыйм. Юк, бик грубый, шуңа күрә. Миңа бит кызым шикеллерәк, чөнки 20 яшькә бик кечкенә, шуңа күрә белеп торсыннар. Безнең арада бер әсәр юк. Безнең арада бары тик җырлар гына. Әйе. Аллага шөкер. Мөтәкизне әле. Кеше барыбер уйлый инде ул. Хәтта минем тугандарым да уйлый. Теге нишәптер дуэт булгач, уже син аның белән йөрисең кебек. Менә нишәп шулай кеше башына шулай керә ул, мин аны аңлый алмыйм.
Мен яш көрінем анда соң тоже ол яғда бардыр. Бардыр инде, бардыр инде, бардыр инде. Зәринәнең дә кияүгә бирәсе килә шул. Әле гомумән Илназарны бит өйләнмәгән дип уйлаганнар. О 3 бала атасы икән дә белмиләрдер. Шулай анысы да бар. Білмеске мышлар шуңа күрә 3 бала атасы бар. Зәринә әйтеп атты инде, все. Нормально официальное заявление булды. Официальное заявление. Һәм дуэт. Җыр. Әйдә, Эззепләр алыйкмы? юк, Юк, экран. Кайсы? Ник бик бәхетле. Давай, башла. Син баш бит. Син бір инеш, мин бір инеш, қушылды юлларыбыз, елға ағымнар кебек, бір қазір уйларыбыз, елға ағымнар кебек, бір қазір уйларыбыз. Син бер шишмә, мин бер шишмә, йөрәкләр мулана. Вакыт елгасы эчендә, агык шулай тынгына. Вакыт елгасы эчендә, агык шулай тынгына. Ал сүгіллерге көмілген, мәхәббәт ярларыбыз. Безне бик бәхетле итте, саф сөйләрбез. Алтынларга күмелгән, мәхәббәт ярларыбыз. Безне бик бәхетле итте, саф сөйләрбез. Мне кажется, что-то есть между ними. Слишком беріліп жырлыйлар. Мы тоже так думаем. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, бераз гына вакыт калып бара. Без инде вакытка да сыйышмыйбыз. Дәргә дә мөмкин юлайсыз. Әйдә. Менә Рафилгә бирәсем килә бер сорауны. Әлбәттә бит инде концерт куйганда бит инде команда эшли бит инде ул. Командада ничә кеше һәм инде биредә нинди үзенчәлекле тагы да бәлки әйтелеп бетерелмәгән яклары бардыр. Тере музыка ягыннан бәлки фондырак як. Менә ягыннан чыннан да безнең командада ничә кеше? Режиссер-постановщик, хореограф, художник-постановщик, куючы. Безнең шулай ук бу проектның бар экранизация инде ул безнең экран белән эшләүче, шушы видео контентны туплаучы. Шулай ук шушы проект тирәле эшләй 3 видеооператор. Безнең видео контент куллану, әйткәнемчә, без футажны да үзебез төшерергә булдык. Инде без теге интернет шелтәреннән сатып алып ничектер кую гына түгел, инде геометрический фигуралар. Без аны үзебез чыгып, шушы съемка көннәрен ясап йөрибез. Анда отдельно Зарина белән живой тере футажлар булсын өчен дип әйтәбез инде. Концертта көтелмәгән сюрпризлар булыр дип уйлыйбыз. Хәзерге вакытта ул безнең репетициялар вакытында бөтенесе күренәчәк. Без инде шуңа күрә моны видео форматка да кертергә тырыштык. Ниндидер кызык серләрне чишүне бәлкем шунда күрсәтербез дип уйлыйбыз. Тагын шушы безнең теге концерт форматына гына килгәндә инде без сәхнәдә булачакбыз. 5-6 где-то биючи булачак, 4 инструменталист. Ул безнең тере музыкантлар, гитара, бас-гитара, шулай ук баян һәм инде клавиша була дип әйтәбез. Менә шуның өчен бу инструменталистлар турында сөйлим, чөнки менә әлегә Акчачәкләр дигән җырны да без инде тере тавыш белән башкарасыбыз килә. Даже менә пресс-конференция башында башка телдә җырлыйсың килмиме соң дип җырларыгыз бар дигәч әйткән идек. Мәсәлән, бәлкем Акчачәкләр җырын чуаш телендә дә башкарып карабыз. Барыбер әзме күпме кызыклы булсын өчен. Вот ниндидер бер изюминка кирәк, эзлибез инде, если честно. Шоккаттыр. Демәк, 8 апрель көнне Рәхмәт сорауыгыз өчен. залында кичке сәгать 7-дә бәлки Акчачәкләр җырын чуаш телендә ишеттербез дигән. Бәлкем, ала бирсен. Калабыз һәм сезгә уңышлар телибез командагызга. Исән сау гына концертны куеп чыгыгыз. Сезгә хөрмәтле коллегалар, күрешкәнчә кадәр. Зур рәхмәт.